Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яхшы нәтиҗә. Бөгелмә районы башлыгы имтиханнарын югары балга бирүчеләр белән очрашты. Экзамен бергәндә бераз дулкынландыргыч иде. Соңгы имтиханда бигрәктән рус теле миңа бик ошый. Мин иншалар да язарга яратам. Гомумән, шуңа күрә шушындый нәтиҗә килеп чыккандыр да инде. Өченче тапкыр шәһәр су саклыгы өчен тизлек ярышлары һәм костюмлы йөзүдән торган фестиваль узды. Фестиваль наш расширяется, ребят все больше и больше. Мы рады этому. Бүген Россиядә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Гаилә һәр кеше өчен тормыш терәге, җылы учак һәм илһам чыганагы. Күп милләтле республикабызда гаилә кыйммәтләрен кадерләп саклыйлар. Бу милли традицияләребезнең буыннан буынга тапшырылып килүнең асылы. Бүген башкалабыз Казанда гаиләләр катнашында күркәм чара узды. Анда безнең хезмәттәшләребез дә катнашып кайтты. Сүз Рәдифә Нигъмановага. Хәзерге минутларда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында «Эхо веков. Без тарихта эзлебез» республика бәйгесенең финалы башланырга тора. Әлеге бәйрәм көнне бирегә шушы конкурста катнашып җиңгән гаиләләр һәм әлбәттә инде финалга үткән гаиләләр үзләре тәкъдим итәчәкләр. Биредә бүген үзләренең тарихларын, нәсел ыруларын белеп, алар турында башка милләт вәкилләренә рәхәтләнеп тәкъдир иткән гаиләләр җыелышып, бергә күңелле итеп бәйрәм итәчәк. Бәйге финалында 6 гаилә һәрбере үзләренең гореф-гадәтләре, милли хәзинәләре белән таныштыра. Моны махсус күргәзмә аша чагылдыралар. Балык бистәсе районыннан Зәйтүнә апа Гарипова үз гаиләсенең хөрмәтле кешесе. 98 яшьтә булуына карамастан, ул финалга чыккан балаларын һәм оныкларына ярдәм белдерергә килгән. Гаилә башлыгы Ирек Бикметов сүзләренчә, мондый бәйгеләр гаиләләрне берләштерүгә, тарихың белән горурланырга яхшы бер сәбәп. Бу безнең «Эхо веков» бик югары дәрәҗәдә үткәрелә. Жюриларыбызда бик җентекләп, инә күзенә үткәрәләр. Һәрбер кеше минутын, секундына хәтле тикшереп, без алардан бик канәгать. Аллага шөкер, менә монда да килеп җиттек. Монда килеп җитүебез өчен үзебездә бик шатбыз без. Бәйге финалистлары үз гаиләләре тарихын җырлы, биюле һәм театральләштерелгән тамаша аша да тәкъдим итте. Мин хәбәрсез югалды. Нәсел башымы кармактандыра алмады. Сез киңәйтегез аналарга. Намуслы булыгыз. Бәйгенең махсус кунаклары Теләчедән Әскаровтар гаиләсе, көрәшчеләр, төгүчеләр һәм укытучылар нәселе. Фәрит Таишев һәм Ландыш Нигъмәтҗанованың кызлары Ләйлә белән башкарган җырлары бәйрәм катнашучылары һәм тамашачыларга зур бүләк булды. Бәйрәм оештыручыларыннан тагын бер бүләк Эльза Заяри һәм Артур Исламов дуэты. Катнашучыларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Ул республикада яшәүче 4 миллионнан артык 175 милләт вәкиле үз бердәмлеге белән көчле булуын ассызыклады. «Эхо веков. В истории семьи. Без тарихта эзлебез» бәйгесе Татарстаныбызда 2019 елдан бирле уздырылып килә. Шушы вакыт эчендә бу бәйгедә 1299 гаилә катнашкан, ә бу 14 мең ярым кеше дигән сүз. Яңалыклар вакыты өчен Казаннан махсус Рәдифә Нигъманова, Луч телекомпаниясе.
Татарстанда ел башыннан үз мәшгүлләр саны 13%-ка артқан. Шулай итеп, бүгін республикада 400 меңнән артык кеше үзенә үзе эшли дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Икътисад министрлыгы матбугат хезмәте. Ораларында нәтиҗәле һәм конкурентлы икътисад илкүләм проекты кысаларында ярдәм алучылар да шактый. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда үз мәшгүрләр санының үсеше 60 мең кешедән артып 18%-ны тәшкил иткән. Махсус салым режимы эшли башлаганнан бирле республика үз мәшгүрләре 146 миллионнан артык чек формалаштырган һәм 240 миллиард сумга якын суммар керем алган. Түләнгән салымнарның гомуми суммасы 8,8 миллиард сум тәшкил иткән. Бөгелмә районы Башкарма комитеты җитәкчесе Дамир Фәттахов формаль булмаган шартларда бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыя алган мәктәп укучылары белән очрашты. Башкарма комитет җитәкчесе аларны уңышлары белән котлады һәм балаларга акчалата сертификатлар тапшырды. Сүз Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиевага. 7 укучы Бөгелмә горурлыгы. Бөгелмә районы башкарма комитеты җитәкчесенә кунакка төрле фәннәрдән бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган чыгарылыш сыйныф укучылары килгән. Алар химия, физика, рус теле һәм әдәбияты буенча алдынгылар. Соңгы фән буенча шәһәр мәктәпләренең 3 укучысы югары нәтиҗәләргә ирешкән. Аларның барысы да мактауга лаек. Яхшы нәтиҗәләр күрсәттеләр. Уңышка ирешүчеләрне ел сайын традицион булган очрашуга хакимияткә чакыралар. Башкарма комитет җитәкчесе белән очрашуга алдынгылар килде. Яхшы нәтиҗәләргә таянып, балалар илнең төрле югары уку йортларына укырга керергә җыеналар. Мәскәүгә, Санкт-Петербургка, Казанга, кемдер медицина институтына, кемдер нефть тармагын сайлаган. Барлык 100 балл җыючылар да башкарма комитет җитәкчесеннән котлаулар һәм теләкләр кабул иттеләр. Балаларга 15 мең сумлык сертификатлар да тапшырдылар. Было немного волнительно. Экзамен биргәндә бераз дулкынландыргыч иде. Соңгы имтиханда бигрәктән. Рус теле миңа бик ошый. Мин иншалар да язарга яратам. Гомумән, шуңа күрә шушындый нәтиҗә килеп чыккандыр да инде. Күп әзерләнергә туры килде. Для меня химия изначально. Минем өчен химия иң авыр предмет булып тоелды. Тик аннары ел ахырында мин аны бары сайлап алдым. Имтиханга зур ышаныч белән бардым. Әзерләнергә күп көч куярга кирәк инде. Дамир Фәттахов белем алгач яшь бөгелмәлеләр туган шәһәрләрен үстерергә кайтсын өчен барысын да эшләргә вәгъдә итте. Балалар белән элемтәдә торырга сүз бирде. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда яшьләр көнен бәйрәм иттеләр. Чара өчен әлбәттә яшьләр белән эшләү һәм туризм буенча идарә хезмәткәрләре җаваплы. Быелгы бәйрәм шәһәрнең Татарстан мәйданында көндез фестиваль форматында башланып китте. Кичен рәсми ачылыш музыкаль күңел ачулар белән дәвам итте. Сүз Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллинага. Бу кичтә шәһәр мәйданында төрле мәйданчыкларда әзерләнгән тамашаны карарга халык күпләп агылды. Барлык катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләде. То есть у нас в районе очень много делается для развития для молодежи. В том числе это наша задача создать условия для нашей молодежи. Районның актив яшьләренә район башлыгының рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырылды. Шулай ук 14 яше тулган яшь гражданнарга паспортлар тапшыру тантанасы башкарылды. Бүгенге бәйрәмдә яшьләр өчен төрле почмакларда осталык дәресләре оештырылган. Мисал өчен менә монда җыелган кызлар әлеге минутларда менә шундый кәрәздән шәмнәр ясыйлар. Бездә бүген проводит экофест без движения первых. Минем станциядә без ясыйбыз свечкалар. Менә шундый свечкалар чыга. Актив зонаны районның алдынгылар хәрәкәте оештырган. Проходит День молодежи. Без бәйрәмебезнең тантаналы өлешен башладык. Менә минем артымда беренчеләрнең хәрәкәт зонасы урнашкан. Без биредә төрле мастер-класслар, уеннар уздырабыз. Ә икенче зонада мөмкинлекләр ярминкәсе урнашкан. Анда Ярчаллыдан, Октябрьскидан, Әлмәттән килгән осталар кулдан эшләнгән үз товарларын тәкъдим итә. Октябрьского и Альметьевска. Без программа движения первыйның без активистлар, организаторлар молодежный центрның, молодежный кичнең. Безнең монда бер зона 31 кеше кем сикрә, шуңа подарок бирәбез. Район яшьләре квестларда катнашты, мото һәм авто күргәзмәләр белән таныша алды. Биредә катнашучылар үзләре ясаган әйберләрне сата яки башкаларныкы белән алыша да алды. Бәйрәм кичә район үзешчәннәренең һәм чакырылган кунаклар чыгышы белән дәвам итте. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Төбәгебездә мәдәни мөхит проекты дәвам итә. Һәр җомга һәм шимбә кичендә шәһәребез халкы һәм кунаклары тизекләндерелгән иҗтимагый тирәлектә кызыклы уен программалары күзәтә, концерт тыңлый ала. Бу юлы безнең иҗат төркеме Иске Әлмәт халкы белән ял итеп кайтты. Мәдәни мөхит проекты җәймле җәй кичәләрен бизәүче иң шәп проектларның берсе булып санала һәм ул безнең төбәгебездә Татнефть компаниясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Бүген мисал өчен Иске Әлмәт мәйданында Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Нәфисә Сабирҗанова, үзешчән артистларыбыз Әлфия Абзалова исемендәге бәйге лауреаты Зилә Сәримова һәм Рафаэль Төхвәтуллин исемендәге премия лауреаты Раиля Маннанова концерты бара. Алар үз концертларын дуслар булу сәбәпле ахирәтләр дип атарга булганнар. Раиля Маннанованы төбәгебездә белмәүчеләр сирәктер. Мәдәни мөхит проектына да ул бик рәхәтләнеп кушылган. Чөнки тамашачылар арасында һәрвакыт үз кешеләре була. Яшеннәр яшьләп, күкләр күкрәп, бик кадык яңгыр яуды юлда килгәндә. Без инде бер кешеләр булмасып кайгырып беткәник. Но мин әйттем, паникага бирелми, кызлар, бүген обязательно концерт куябыз дидем. Чөнки гелдә кеше булмаса да, үзебез булса да, үзебезгә булса да, үзебезгә булса да концерт куеп кайтып китәбез дигәнем. Менә бит Аллага шөкер, туганнарыбыз, танышларыбыз килде. Зилә ханым Сәримова бу проектта күптән җырчы өчен тамашачыларның рәхәтләнеп ял итеп кайтып китүеннән дә кадерлерәк ни бар, ди ул. Без бит инде Рәйлә белән бик күп еллар аның белән дуслыкта, дус тату булып яшибез. Аллага шөкер, гаиләләре без белән оралашабыз. Бик күп сәхнәләрдә бергә чыгышлар ясадык. Бик күп шараларда бергә чыгыш ясыйбыз. Менә ул шуңардан чыккандыр инде. Менә шушы Нурзәдәнең җыры ахирәтләр. Без менә безгә багышланган җыр кебек булды. Менә башлап җибәрдек шул җыр белән. Җәйнең алдан күреп булмый торган һава торышы хатын-кызның кәефе кебек һәрвакыт урынлы. Шуңа күрә мәдәни проект мәйданчыгының үз тамашачысы булуы куандыра, ди проектка фикерен белгертеп Нәфисә Сабирҗанова. Рәдифә, әле минем мәдәни мөхит проектында катнашканым юк. Бу минем беренче чыгышым. Бик күңелле, яңгыр явуына карамастан кешеләр дә килде менә. Бик күңелле бара, иҗатташ дусларым бик теләп риза булдылар. Тамашачылар исә монда очрашуга шат кына. Шәһәр халкына бу авыллы яшьлегенә кайту булса, авыл кешесенә урын алыштырып, культурный ял итә. Кудагыем чакырды. Имшигенә чыктым, менә бик ошады. Алланың рәхмәте яусын барыгызга да, исән сау эшләгез. Бик рәхәт, менә карап китергә, әзрәк поменять, чигетергә, алыштырырга климатыбызны. Әйе. Әзрәк. Селкенеп күрәсең, кешеләрне күреп күрәсең, шундый рәхәт була. Бик зур рәхмәт сезгә. Иң мөһиме, оештыручыларга бик зур рәхмәт. Безнең төбәктә шушындай культура чарасы булганга без бик шатбыз. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәр сусаклагычында матур гадәткә әверелеп 5нче ел рәттән үткәрелә торган Саф Фест Алмәт фестивале узды. Анда өлкәннәр дә 12 яшьтән зур яшүсмерләр дә катнаша алды. Алар үз көчләрен тизлек ярышларында гына сынап калмыйча, костюмлы йөзүдә дә катнаша алдылар. Катнашучылар белән безнең төшерү төркеме дә аралашып кайтты.
Әлмәттә сапсерфинг юнәлеше елдан-ел популярлаша. Су буйлап токтада йөргәндә ярдан күренмәгән матур табигать күренешләрен, сирәк очраты була торган хайваннарны күрергә мөмкин дип фикерләре белән бүлешә ялларда узган фестивальдә катнашучылар. Ханнановлар гаиләсе әлеге спорт төре белән 2017 елдан бирле мауга. Сапбордларда йөргәндә табигать турында да кайгыртырга өлгерәләр. Ярларны чүпчәрдән чистарталар. Вид спорта это как бы более... Минем фикрем буенча бу бик экологик спорт түрі. Беренчедән син май, бензинлы моторлар белән табигатькә зыян китермисең. Икенчедән ишкәк белән ишеп тигезлекне сакларга тырышканда синең барлык төр мускулларга да файда килә. Өченчедән табигатькә чыгу ул бик файдалы. Син яңа җирләр күрәсең, яңа хисләр аласың. Шулай ук ярдан күреп булмаган төрле хайваннарны күрә аласың. Волны, можно увидеть много животных и так далее. Ярышларда зурлар һәм яшүсмерләр өчен 1 километрлы, тәҗрибәле катнашучылар өчен 10 километрлы дистанцияләр әзерләнгән иде. Шулай ук күбесенә хуш килә торган маскарадлы йөзүләр дә булды. Барлыгы сусаклагычтагы ярышларда 60-тан артык кеше катнашты. Фестиваль наш расширяется каждым годом. Фестиваль елдан-ел зурая дияр идем. Катнашучыларның саны да, географиясе дә арта. Мисал өчен бу елны ярышларга Мәскәү, Уфа, Ижевсктан да килүчеләр бар. Татарстан эченнән карасак, Казан, Чаллы, Җәлил кунаклары бирде. Елдан-ел теләүчеләр саны артуы һичшиксез безне шатландыра. Ребят все больше и больше. Мы рады этому. 3 ел рәттән уздырылу вакытында сусаклагыч күзгә күренеп үзгәрде ди оештыручылар. Шуңа бәяләмәләр дә һәрвакыт уңай гына диялар. Сидеть просто на пляже неинтересно, поэтому решили что-нибудь. Пляжда кояшта кызынып утыру кызык түгел иде. Шуңа күрә үзебезнең тормышка берәр нинди яңалык өстәргә теләдек. Йөзеп карадык та безгә ошады. Хатын күбрәк спорт стиле белән yüзә, ә мин ирекле стиль белән. Минем максат җиңү түгел, рәхәтләнеп яңа кешеләр белән танышып, күңел ачып ял итү. Татарстанда 1 ел элек булган идек. Яңа дуслар таптык. Мы на каждом соревновании с кем-то знакомимся. Соответственно, были год назад в Татарии. Быел җил булу аркасында су өстендә дулкыннар тынмый. Профессионаллар аларга игътибар итмәсәләр дә, һәвәскәрләр өчен бераз уңайсызлыклар туа. Кататься теперь я хочу и зимой, и летом. Зай не мерзнет, и поэтому хочу приобрести сухой костюм и плавать. Это вообще классно, прям настроение поднимает. Җиңүчеләрне төрле дистанция һәм яшь категорияләрендә билгеләделәр. Алсу Нуриева, Альбина Аглиуллина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.